Хәерле кич, сез Мескен телевидениесен карайсыз. Эфирда бездә кунакта сәхифәсе. Кунакларыбыз, якташыбыз Татарстанның атказанган артисты Марат Галимов һәм аның тормыш иптәше Ленара Батталова. Хәерле кич. Хәерле кичләр, исәнмесез. Иң элек сезнең белән танышудан башлыйк әле, Марат. Сезне без Ташилга егете дип беләбез, әмма интернет мәгълүматлар сезне Зәй егете дип күрсәтә. Мин тудым инде Зәйдә, тумышым Зәйдә, әмма ләкин Ташилга авылын, әтинең туган авылы инде ул. Мин анда атна яллар җитсә шул авылга кайта идем инде. Җәй каникуллары башлангач 31 май көнне кайтып китә идем авылга. 31 августта кире кайта идем Зәйгә. Теге безнең шундый һәр кызык инде көләм. Безнең мәктәптә бит инде экскурсиялар ясыйлар, Казанга менә истә Казанга экскурсия җыеп, Казанга китәбез дип әйттеләр дә, мин Казанга кайтмыйм, мин авылга кайтам дип. Казанга бармыйча авылга кайттым рәхәтләнеп. Бер атнаны авылда яттым, шуңа күрә Мөслим районының Ташилга авылы миңа бик якын һәм инде гомумән яшьлегем шунда үтте минем. Бу минем вторая родина дип әйтсәм дә дөрес булыр. Авыл тормышы күңелегезгә нәрсә сәләмә? Авыл тормышы, авылда мин өйрәндем матайда йөрергә, авылда мин өйрәндем тракторда йөрергә, авылда мин өйрәндем балта осталыгына, комбайн, абыкай дип безнең Мөслим яклар бит инде абыкай дип сөйләшәләр бит инде актанышларга. Бал җыярга бал. Да, бал кортлары белән таныштым. Комбайнда помощник булып эшләдем. Монда хатирәләр нык минем ул якта. Сезне тормышка өйрәтте. Авыл, менә мин һәр вакыт әйтәм, әгәр син тормышта һөнәр өйрәнәсең килсә, авылга кайт та, авыл өйрәтә ул. Көтү күтәргә, абыкай бар инде, алар әти белән бер авылда инде, бер йорт кына күршеләр. Абыкай иртән малларны төшереп кирә иде дә, үзе лесник булып эшли инде ул, Мөхәммәд Гали исемле. Аны монда бик күп кеше белә инде Мөслимдә. Миңа калдыра иде дә көтүен, шаба иде урманга, мин көне буе теге сыер көтүен бер үзем көтә идем, менә шул. Менә җырманга сәләт, сәнгать дөньясына мәхәббәт кемнән күчкән? Минем әни матур җырлый, әти гармунда уйный, әти әниләрнең тойгысы бар инде, барыбер. Элек бит инде табан артында җырлап, рәхәтләнеп күңеләшә идек бит инде. Гармон тартып, менә ул хатирәләр истә һәм инде менә шул әйбер күңелгә кирип калды. Менә шуннан башлангандыр инде ул минем артист тормышы. Менә гаиләгездә сәнгать ияләре, сәнгать әһелләре булмаган килеш, ничек сез менә мәдәни юлдан, мәдәни тормыштан китәргә булдыгыз? Ягъни ник җырчы булырга? Мин ничектер бәләкәйдән үк хыяллана идем җырчы булырга, менә ничектер менә шундый хыял бар иде. Хыяллар тормышка аша икән, ул теге нык хыяллансаң, Аллаһ Тәгалә кәем бирә икән андый берне. Сезне тамашачылар да гомумән күпчелек Казан егетләре солисты буларак беләдер мигәй. Бу заманында татар эстрадасында беренчеләрдән булып оешкан төркемнәрнең берсе, андый төркемнәр ушыда гомумән булмагандыр мигәй. Менә бу төркемнең оештыру тарихына сез ничек килеп эләктегез һәм оештыру тарихы турында тоталып бетсәгез иде? Казан егетләренә мин башта инде Зәйотлары җыр һәм көлке театрында эшләдем, 5 ел шунда эшләдем. Без китик Ижминвода санаторийында чыгышлар ясый идек инде, айга бер план буенча бер концерт бирә идек инде һәр санаторийда. Ижминводада мине күрде Зилә Сунгатуллина, җырчыбызның инде атаклы җырчыбыз, мәшһүр җырчыбыз инде Зилә Даяновна мине күрде дә, Марат әйдәле киләле консерваториягә, народный отделениягә укырга керәле, тавышың бик матур дип мин аның сүзен тыңлап килдем, укырга кердем һәм шунда инде Казан егетләре составына җыю ара инде состав егетләр җыялар, мин шунда килдем дә шатлар да шунда мин эшли башладым инде. Казан егетләре бердән бер хәзерге көнгә әле андый группалар юк. Чөнки 4 группаны оештырырга бик авыр әйбер ул группаны, анда бер-берсен аңларга тиешләр, ул зур гаилә кебек яшәргә тиеш ул төркем, шуңа күрә без 15 ел эшләдек тә инде шул Казан егетләрендә. Менә сезнең яшь вакыт, әле мондый төркемнәр республикада юк дәрәҗәсендә иде. Йолдыз чирәләкмәдеме?
Андай әйбер бездә гомумән булмады. Йолдыз шире. Ник көләсең син? Ник көләсең син? Кызык. Нәрсә кызык сиңа? Йолдыз шире гомумән булмады андай әйбер. Безнең чөнки продюсер теге расслабистергә бирмәйде. Андай әйбер үтеп китте. Ә син ник көлдең туктале? Миндә йолдыз шире бар иштен. Ну давай. Гастрольләргә сезнең белән йөргән чакта. Так, ишуна. Әйе, 2008 еллар. Али ул вакытта самый золотой состав иде. Азат. Концерт беткәч, аларның концертында без чыгыш ясыйдык. Блок ничәдер минут инде, 15-20 минут кына. Безнең өчен бит инде алар гомумән шундый артистлар бит инде легендар Казан егетләре, әйе. Без чыгайдык гримеркадан карыйбыз. Анда халык җыела, анда тулган, фойе тулы. Булар чыкмыйлар фотография төшәргә. Булар, ой, без ардык, утыралар, бер вәли генә чыга да тегендә шир кызлар белән рәхәтләнеп фотография төшә. Булар чыкмыйлар. Мин шунда исем киткән инде, без кирдек тә хәзер сырыбыз инде. Сез нишәп чыкмыйбыз? Артур белән Марат утыра. Юк, без ардык фотография төшә. Менә мин уйлыйм, бу йолдыз шире шул булгандыр дип. Шуңа күрә генә көлдем мин. Безгә бит инде үзебезгә шундый безнең белән килеп фотографияга төшсәләр дип, без монда карыйбыз, булар чыкмыйча торалар теге кешеләргә. Безгә төшәргә кеше килми, буларга кеше килә, алар чыкмыйлар. Вот так вот. Менә карточка төшмәсәң йолдыз шире получается. Йолдыз шире. Мөслимләр бүгін килегез төшәм бөтенегез белән карточкага. Менә төркемнең нигә, ни сәбәпле торкалырга мөмкин? Ну, Азат белән Вәли инде безнең дингә кирип киттеләр инде, һәм инде без мондый җырларны җырламыйбыз дип, дин төркем, дин буенча җырлар оештырдылар инде. Шул сәбәпле инде Азат белән Вәли китте. Без инде Артур белән калдык икебез, аннары Сайдар килде инде. Аннарысы инде мин теге түбәдән җыгылып төшеп больницага яткачтын. Безнең продюсер яңа егетләр җыйды да, мин инде аякка баскач заявление яздым да киттем да бардым менә шул. Артур Марат төркеме. Артур Марат булып җырладык та 5 ел бергә эшләдек Артур белән. Аннан Артур инде минем үземнең җырлыйсы килә, сольны җырлыйсы килә дип, менә шулай Артур сольны үзе китте җырларга. Менә шушы Казан егетләре төркемендә эшләгән мәлдә үк. Казан егетләре төркемендә эшләгән мәлдә үк таныштыгызның булачак. Әйе. Әйе, шул студияда 2008 Рахатлукум төркеме иде. Менә сез Ленара Оренбургтан бит ялгышмасам, ничек Казанга килеп киттегез? Оренбургская красавица. Мин Оренбург өлкәсе, Сорочинский район, Новая Белогорка дигән авыл. Аның инде ул Актау авылы була. Ничәптер менә бездә аны Белогор авылы дип йөртәләр инде. Бер татар авылы ул, бөтен районга. Шуңа күрә инде анда безнең татар телендә ничек дип әйтим, русчалашып, буталашып, менә шундый мине Казанга укырга килгәндә, мине сөйләгәндә, мине беркем аңламый иде. Миндә ж дигән хәреф гомумән юк иде ул сөйләшкәндә. Шулай мине 2003 елда мин килдем конкурска, Салават абый Фатхуддинов оештырган сандугач кирде күңелгә. Һәм ул конкурста катнашкач, ул миңа әйтте, син мәктәптә тәмамлагач, безгә укырга кил, мин сине алам, менә эстрада отделениесына дип шулай ничектер сөйләшеп калган идек. Аннары инде менә 2006 елны мәктәпне тәмамлагач, мин килдем укырга Мәдәният һәм сәнгать университетына. Ерак-ерактан чит-ят шәһәргә күченеп килү ялгыз кыз баланы куркытмадымы? Бик куркытты, чөнки Татарстанда минем бер туганым юк, бер белгән кешем юк иде менә шул тулай торакта. Кешеләр бит инде ял көннәре, бөтен кызлар, егетләр кайтып китә авылларга. Мин шунда калайдым, бик авыр иде. Шунда кайтасы килә иде 1000 километр, ул вакытта әле җүнләп автобуста йөрми, поезд юк, самолетта юк. 1-2 ел бик интектем мин. Марат белән ничек таныштыгыз? Марат белән студияда таныштык. Мин бик иртә югалттым әтиемне, менә ничектер без ул көне-төне студияда иде. Без ничектер аралаша идек без, бөтен мине аңардан киңәш сорый идем. Ничектер менә шулай көне-төне сөйләшеп, ул миңа бик якын кешегә әйләнде. Ничек дип тә әйтә алмыйм, менә кайчандыр мин кассетада, әле авылда яшәгәндә карый идем фотография. Әле көлә идек һәрвакыт. Менә без Вәли матур, бусы белмим ничек, бусы тешләре зур дип, әле мин аны көлә идем. Менә кем белгән, ничә еллар узгач мин Казанга килеп, шул зур тешле кешегә гашыйк булырмын дип. Иң матур чәчле һәм зур тешле. Аларның группаларында без һәрберсенә шулай биреп чыккан. Берсе пляж, берсе зур теш, берсе ябык һәм бик матур ул Вәли иде. Һәм баянист
азат иде. Марат, сіз бір интервьюңызда біз Ленара белән икебез бергә бер сәхнәдә, ягъни бер пар булып чыгыш ясамаячакбыз дип әйткән булгансыз. Бу чыгыш ясау, ягъни парлап чыгыш ясау үпкәләшүгә китерергә мөмкин дигәнсез. Менә хәзер сез парлап чыгыш ясыйсыз. Үпкәләшмичә генә чыгыш ясый аласызмы? Концертларыгыз үпкәләшмичә генә тәмамланамы? Юк инде, ну, ничек дип әйтим, теге нормальный, здоровый коллективта булай инде ул, конечно, бүтән әйбердә теге җиңелгенә бармый, теге бар шетрекле моментлар, бар теге моментлар, наоборот, рәхәтләнеп бер-беребезне теге поддержать итә торган. Гаиләдә кебек инде төрле моментлар була. Менә икеңдә иҗат кешесе булу авыр түгелме ул? Менә сәхнә кешесе булу. Икегездә ихтибар үзәгендә. Икегездә юлда. Ну, ничек дип әйтим, теге нормально үтә бугай инде. Исән сау торабыз бит, теге менә кичә Актанышта концерт бирдек, нормально. Мин Сүлә давай. Бүлдермим сине, чөнки соңгы тапкыр интервью биргәндә бик тәртипсез хатын иренә сүз бирергә. Хатын кызы гомумән белдерергә тиеш түгел ират сөйләгәндә. Молодец. Менә өйрәнәбез бит сен әкрәгә. Ничек бергә сәхнәдә җырлау һәм эшләү ул бик авыр. Без әле ул концертка килгәнче берничә тапкыр эләгешеп, талашып, аннары җырлыйсы килми, аннары хатын ни в основном талаша инде. Шулай инде ул һәр кеше дә шулай инде, хатын кыз башлый. Алай түгел шул. Шулай түгел, ярай икенче тапкыр видеога яздырып. Мен сәхнәдә генә түгел, безнең тормышта шундый. Без көн сайын эләгешмәсәк, безнең мәхәббәт шундый. Без Мин көн сайын эләгешмәсәм дип әйтсин. Причем монда без. Причем тут без. Юк, һәр вакыт ир кеше. Мин самый... Бүтән нәрсәдә ир кеше гаепле. Конечно. Репертуарны ничек бәхәсләшмичә генә сөйлисез. Анда да бәхәсләр бар. Анда һәрбер сүзенә бәйләнә ул. Аннан 100 тапкыр яздыра ул. Миндә алай түгел. Миңа җыр шады, мин аны бардым, яздырдым, икенче көнне радиога да. Марат алай түгел. Ул туры китереп, һәрберсен әле 100 тапкыр тыңлап, аннары аны таләпчәнрәктер. Ул бик таләпчән, ул гомумән тормышта да бик таләпчән, җырда гына түгел, иҗатта гына түгел. Мин шулай уйлыйм. Ойлысыңа менә һаман. Менә гастрольдә йөргәндә сезнең балагыз да бит әле бәләкәйдер. Баланы кем карый? Ну, без гастрольләр белән бик йөрмибез. Без инде в основном шул туйлар, юбилейларда инде Актанышта без Дәнифкә булышып, Дәрдәм йөзендә хәйрия концерты оештырдылар инде, 2 тапкыр мине чакырдылар шунда. Шунда җырладым да, Актаныш халкы инде әйдә концерт белән киләле дип, иштәсе килә дип, менә шулай килеп чыккан концерт ул. Булай без сольник концертлар белән чыккан юк, халык сорый. Аннары инде без Актанышка киләбез дигәчтен, Рүзәл, минем сезнең якташыгыз инде, минем якын дустым Рүзәл Мингазов. Спәтәш инде киләсең бит Актанышка, әйдә мөслимдә куйык, ничек көнне әйтәм, юк, анда халык килмәс дип. Рүзәл инде инициативаны үз кулына алып, Рүзәл оештырган концерт инде менә бүген концерт. Үтәшәк, карарбыз ничек үтә инде. Менә Рүзәл дигән, Рүзәл белән ничек таныштыгыз? Сез бит аның шигырьләренә җырлар да язасыз. Менә шигырьләрне каян таптыгыз? Менә шигырь хәтле без аның белән мин бит әле менә бу интервьюны бирер алдыннан китапханәдә балалар белән очраштым. Менә шундый сорауны бирделәр. Марат абый, сез Рүзәл белән ничек таныштыгыз? Мин аптырашта калдым, әйтәм, ничек таныштым инде мин? Тоттым да шалтыраттым Рүзәлгә. Рүзәл монда оештырган булган хәйрия концерты. Бер кызга бугай. Мин дә уйладым бер генә кызга, оказывается, инде ул 2-3 концерт оештырган булган, өчесендә дә катнаштым. Теге хәтер начар идем шунда. Без шунда танышкан булган икән Рүзәл белән. Танышып китеп, номерлар алыштык та, ул шигырьләр, ул һәрбер шигырьне яза да, бөтен кешегә тарата ул шигырьләрен. Мин аның шигырен күрдем дә, бер китуды, аннары икенче китуды, шулай итеп мин Рүзәлнең бер 6-7 җыр бар микән аның сүзләренә язылган, күбрәк булмаса. Вот, менә шулай дуслашып киттек тә, бергә иҗат итәбез. Менә татар теле җырын аның җырлыйбыз бүген концертта, аның егет без җырын җырлыйбыз. Фирус Кахиров белән татар теле җырладык инде, менә Фирус үзе сорап әйдә бергә җырлыйк дип, бергә җырладык. Шулай ук менә Әнвәр Нургалиев туганым дигән җырны шатып алды. Ләйсән Гимаева, сезнең якташыгыз, сезнең түгел, безнең якташ инде ул мөслим. Җырлады Фирдус Тямаев, хайран гына җырлар җырлый. Ну, менә ничектер менә. Ул бит тәңгәл туры
килергә дә кирәк. Ул былай гына туры китерәм дисәң, туры килми ул, әмәнә ничектер. Менә шул репертуарны ничек сөйләсез? Мин сайламыйм, мин шигырьне күрәм дә, әгәр шигырь миңа күңелгә ята икән, мин аны эшлим. Әгәр ятмый икән, үзем дә җырлыйм, җырчыларга да тәкъдим итәм, чөнки 200-дән артык җыр язылды, аны җырлап бетереп булмый. Җырчыларга тәкъдим итәм, инде җырчылар инде әгәр күңелләренә ята икән алалар. Шул ук сәхнәдә артистлар күп, бер-береннән аерылып торырга да кирәк бит әле, костюмнарны ничек сайлыйсыз? Костюмны хатын сайлый минем. Икегезгә дәме? Икебезгә дә. Мин киям генә. Мин алып кайтып бирәм дә ул кия, безнең шулай. Ничектер баштан ук шулай күнекте ул. Размерларда туры килә. Кибетләргә бармый ул. Мин барам да, сатып алам, алып кайтам, кигерәм, менә аңа тектерелгән кебек әйбер була ул. Кибетләргә мин йөрим, ул алдый хәр, но мин строительный кибетләргә техниканы яратам. Бер тапкыр мин бардым кием магазинына, бөтен аның белән барасым килми. Чөнки хатын кыз чөнки башта бер круг урап ала, аннарсы икенче кругны бәяне карый, аннарсы өченче кругта мондарак тегеләрәк. Мин уже все уже анда хәлем бетә. Мин күрдем, алдым, киттем. Хатын кыз кебек, но афу итегез, пожалуйста. Сез мобилизацияләнгән егетләргә дә ярдәм итәсез дип беләбез. Ул да шул Рузел инициативасы белән эшләнәме? Или Сез яхшылыкны эшләдең, анат дигән. Уң кул садака биргәндә, сул кул садаканың ничә сум биргәнен бирмәскә тиеш. Шуңа күрә мин аны теге андый йөрү белән кычкырып мактанасым килми. Әйе, булышабыз, эшлибез, концертлар оештырабыз. Әгәр менә концертлар чакыралар икән, киләм, проблема юк. Теге акчада да эш түгел, бушка киләбез, җырлыйбыз. Теге экспода бит инде безнең солдатлар торганда барып концертлар куйдык, эшлибез, Аллага шөкер. Кем ярдәм сорый, хәлдән килгәнчә тырышып булышабыз инде менә шул. Аннан Рузел молодец, Рузел инде ул үзе илтеп кайтты, инде Украинага ничә тапкыр барып кайткандыр, инде ул 5-6 тапкыр точно барып кайтты инде ул. Рузел ул бөтен җиргә өлгер, ул яктан молодец егет. Менә шул. Аннан Марат, сез үзегез дә әйтеп уздыгыз, бер ара сез урында ятырга мәҗбүр булдыгыз дип беләбез. Менә урында яткан җирдән инде ул шактый вакытка да сузылды бугай. Ничек үзегездә кирдән турып, кирдән эшли башларга, халык арасына чыгарга һәм сәхнәгә чыгарга ничек көч тапсыз? Ну, ул 2 ел бик авыр булды инде. Бер ярты елын яттым инде мин, аннарсы ярты ел йөрүгә, теге без узак йөрмәгәч, теге авыр икән ул йөрәнүдә, теге яңа туган бала кебек. Да, анда кичерешләр булды инде, аннарсы бик авыр булды, теге үз хәлемә кайтырга. Янымда хатыным булды инде, әтием булды инде. Дусларым, чын дуслар шунда беленде инде. Вот, теге аяксыз калсам, аксак булып калсам, сәхнәгә чыкмыйм дигән сүздә булды инде биргә. Аллага шөкер, аякны да саклап калдылар инде, аякны кисәбез дип торалар, врачлар, менә шундый дәрәҗәгә төшкән идем. Сәламәтлегем, Аллага шөкер, менә бүгенге көндә елмаеп, рәхәтләнеп, теге оптимист булып яшибез. Радының төрле чорын күргән һәм төрле дәверләрне үткән, төрлесен кичергән кеше буларак, менә бүгенге яшьләргә, башка җырчыларга нинди киңәш бирәсез? Что-то теге мине теге ни киңәш сыйлар миннән, как будто мин теге шундый теге олыгайган теге артист, пенсияга чыккан. Сәхнәдә байтактан битсез. Сәхнәдән байтактан да, просто юк, соңгы вакытта шундый сорауны бик күп бирәләр. 50-гә якынлаштың бит инде. Минем киңәшем шул, артист буласың киләме синең, бүген менә яшьләргә дә, укучыларга да шулай дип әйттем. Җырчы буласың киләме, пешекче буласың киләме, менә күңелең кая тарта. Әгәр син ул эшне яратасың икән, күңелең биреп эшлисең икән, хыялланасың икән, тот та бар менә шунда, эшлә. Артист буласың икән, артист бул, театрда актер булып эшлисең килә икән, актер булып эшлә. Менә күңелең кайда тарта, кулың ничек кулыңнан килә, әгәр сине ул эшеңне яратып эшлисең икән, синең акчаң да була, эшкә яратып барга кирәк. Әгәр син эшкә яратмыйча барсаң, бер нәрсә булмый. Гафу ит, бүлдерәм. Бүлдер әйдә, молодец. Уйлап утырам әйтәм. Кайтып кит бар. Син бүлдерсең. Әнә авылда тракторда йөрергә дип кем? Институт культурага мин укырга килгәнем. Укырга килгәнем түгел, күренергә дип килдем.
теге зеутлары Жаркам көлік театрында эшләгәч бит инде җырчы буласым килә. Институт культурага килдем. Мине профессор тыңлады да, "Әнәкәш, син шул тавышың да юк, син бар, шул тракторга кайтып эшлә" дип, мине Казаннан кире зәйгә барып җибәрде. Әмма ләкин теге сөйләүчеләр күп ул. Сез төшенкелеккә бирелмәдегез. Төшенчелеккә бирергә кирәк түгел. Теге кеше әйтте дип кенә сразу теге үзгәртергә кирәк түгел градусны, шуңа күрә. Максат куярга кирәк, шул максатка ирешергә кирәк менә шул. Калганы инде тырышлыктан һәм Аллаһ Тәгалә ничек язган шулай була. Һәм сезнең фикер. Әлбәттә, кеше сүзен тыңламаска. Хыяллар шынга аша ул. Тырышырга кирәк. Бер кемне тыңламаска, тырышырга һәм барысы да шулай булачак, ничек син телисең. Әлбәттә шулай. Теге татар мәкале бар бит. Кешенекен тыңла, үзеңнекен эшлә дип. Шуңа күрә. Сүзле булырга кирәк. Бер нәрсәдән куркмаска. Ну, киңәшне тыңларга кирәк. Ну, Үзеңнеке һәрвакыт булырга тиеш бит инде, үзеңнең уең. Булырга тиеш. Просто әгәр ул киңәш сине дөрес юлга этәрә икән, мәсәлән, менә син балта остасы, исең әйтәләр, балтаңны әзрәк эшләсәң, кайырсын алганда җиңелрәк булыр дисәләр, менә ул киңәшне күз тотып эшләргә була. Әгәр инде синең кулың кәкре, ник шул балтаңны тотып эшлисең, бар аны теге сарайга кирип тирес түк дисәләр, ул кешене просто тыңламаска кирәк. Барсын да түксен үзе тиресен, менә шул. Әгәр син сизәсең икән, что синең кулыңнан килә балта осталыгы, ул балтаны тоту тоже осталык кирәк. Һәм безнең районыбыз кунакларына бирелә торган традицион сорау, Мөслим сездә нинди тәэсирләр калдырды һәм гомумән Мөслим белән танышырга вакытыгыз мөмкинлегегез бармы? Инде җаным, сөйлә башла. Аннан соң мин сөйләп бетерәм дә, син миңа сөйләргә сүз калдырмадың дип әйтәсең, давай. Юк, нишләп бу бит син туган ягың. Ну, син бит минем туган ягым, ул бит тугыш тумышта минем туган ягым. Син бит инде тегени. Менә минем дә туган як булып чыкты хәзер. Чөнки мин ничәмә еллар кайта алмыйм. Менә Мөслимгә тырышабыз, Аллага шөкер, елына бер 4-5 тапкыр кайтабыз. Шушында рәхәтләнеп гаилә белән минем әни дә кайта, үзебезнең песиебезгә кадәр алып кайтабыз. Әти дә өйрәнеп бетте безнең мәшегә. Тифани кайтамы, юкмы дип сорый башлады. Тифани. Әлбәттә, мин бик яратам. Мин гомумән Татарстан районнарын яратам, авылларын яратам. Монда бик матур кешеләр, гади. Безнең әти, әни дә һәрвакыт мул стәлләр белән каршы алалар, көтәләр алар. Шуңа күрә Мөслим ягы минем дә туган ягым булып чыга. Мөслимгә дигәндә мин һәрвакыт әйтә идем. Зәй белән Мөслим арасын biz кайта идек 2 сәгать попутка белән. Мөслим Ташилга арасын кайта идек 4-5 сәгать. Анда асфальтта юк, вакытта язлыкта бит, көзлектә, язлыкта, кышлыкта кайтасың. Бер вакыт вообще җәяү кайттык, ансы җәй көне, иссек көне иде инде ул, хәтерлим. Менә шул ничек истә калды. Менә шушы Зәй белән Мөслим арасы 100 чакрым, 110 чакрым инде. Мөслим белән Ташилга арасы 15 километр. И менә шул 100 чакрымны кайта идек 2 сәгатьтә инде попутка белән. Шушы 15-18 километрны кайта идек 4-5 сәгать. Менә һаман шул истә ул әйбер. Ну кайта идек, понимаете, ну кайта идек. Шул хәтта тарта иде ул. Хәер дә тарта инде. Безнең Марат бер кайерга яратмый, авылга гына кайтам дип тора. Атмасаен. Чөнки монда тынлык, мин яратмыйм шаушыны. Авылга кайтам да җал итәм мин. Тыныч, рәхәт, урманга. Элек урманга чыгайдым, һәр ел куллана башладым, тик урманга да йөрмим. Элек тик урманга чыгып, җиләкләр җыеп. Урманда без генә йөрибез килендәш. Гөмбә җыясызмы белмим, нәрсә эшлисездер, но этот чыгып китәсез урманга да. Менә шулай Мөслим соңгы елларда бик матурайды. Юллар теге ничек әйтим, яктырдымы, теге бик күп ничек әйтим, бик күп тырышлык керткәннәр монда Мөслим халкы, парклар ясап, матур утлар ясап, аллеялар ясап, ну матурайды Мөслимебез шуңа күрә. Ләкин Мөслим белән авыл арасы шулай кылдымы? Юк, һәр такси бар, рәхәтләнеп утырасың да кайтасың. Да асфальт юк һаман да, кызганычка каршы.
асфальт юк. Может, шушы передачаны карап асфальт салып куярлар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт сезгә. Иҗатыгызда бар уңышлар юлдаш булуын телибез киләчәктә дә шулай үзегезнең иҗатыгыз белән, иҗат уңышларыгыз белән сөендереп, тамашачыларыгызны, райондашларыгызны сөендереп яшәргә насыйп булсын. Бездә кунакта якташыбыз Татарстанның атказанган артисты Марат Галимов һәм аның тормыш иптәше җырчы Ленара Баталова булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз. Рәхмәт. Рәхмәт.